Инде юлыбыз Сибир якларына. Төмән өлкәсендәге татар авылларының тарихы, халыкының яшәеше бик кызыклы, үзгә. Күптән түгел юлыбыз әлеге өлкәнең Тубыл шәһәренә төште. Билгеле инде шунда якын тирә авылларына да кагылып чыгарга булдык. Кулың эш белсә, теләгең булса авылда яшәүе рәхәт диләр Тубыл тур авыл халкы. Гади генә бер көнне, гади кешеләрнең тормышын күзәткән видео язманы тәкъдим итәбез сезгә. 600 елдан артык тарихы булган Тубыл тура авылында без. Аның нәкъ менә Үзәк урамында, беренче урамында, беренче йорттан башлана бу авыл башы. Гомумән, менә бу Үзәк урамда муллалар бик күп яшәгән. Гомумән, бу дини авыл булган. Тагын бер мөһим мәгълүмат. Менә безнең алдыбызда 1833 елга караган тарихлы Таш мәчет. Белсәгез, бу районнарда, гомумән мондагы татар авылларында ул беренче Таш мәчет булган. Купшан качыбысының Тубыл тура кеше булган, авыл кеше купец третья гильдия булган. Аның үзенең связь булган северлар белән, Пушнина белән, балык белән, үзенең придворный немәләре булган, эшчеләре булган. Ул аның алтыны булган. Хәлле кеше булган. Ул барган Санкт-Петербургка барып, Екатерина II-га барып, рөхсәт сорап килгән, что кирпичный мәчет ясаткал. Безнең менә Тобольский тракт единственный мәчет каменный безнең юлда. Советский власть булып киткәч, бикләгәннәр, имамыбызны ссылкага җибәргәннәр, репрессировать итеп атканнар, манарасын емергәннәр. Инде емергән кешеләр сугыштан да кайтмаганнар, мәчетнән иткәннәр. Монда картларыбыз, мин беләрдә уннаган картлар йөридек инде. Хәзер менә үзебез карт булып калдык. Менә кайчан кире торгызылды әлеге мәчет? 2000 елны, ровно 2000 елны открытие кылдык яңадан мәчетне. Реставрация кылып. Инде бүген шөкер, мәчет авылны гына түгел, шушы якны бизәп балкып тора. Ислам дини кануннарын тотып гомер итә авыл халкы. Алар белән якынрак танышу нияте белән без урам буйлап киттек. Алдан хәстәрләнгән очрашулар булмау сәбәпле, Аллаһ йортыннан ерак түгел бер гаилә ишек алдына уздык. Хуҗалар мал туарлары белән мәшгуль иде. Без исә йорт төзелешләрен, сукмакларын күзәтеп йөргәнне күргәч, каршы чыктылар. Татарның кунакчыллыгы инде бу. Сөйләп китегез әле, ничек яшисез авылда? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Бала-бакралар белән решили менә бу олы өйне салгалы. Менә иптәшем үзе салып чыкты өйне. Мин эшләйм әле, мәктәптә эшләйм, монда Дегтяревта укытучы булып. Вот, иптәшем өйдә менә хозяйство белән. Сыерларыбыз бар, сарыкларыбыз, цебеләребез бройлер булса да бар. Менә как фермерский түгел, для себя менә яшәйбез. Сөт сдавать итәбез. Күрше-гаралар алатлар сөтне, городтан килеп алатлар. Сөт, каймак, творог дигән шикеллек. Менә алай. Мин алайганга беләлмәйм. Малны гәпләде. Картошка утысабыз. Бөтен овощи үсебезнеңке. Кәцерәк сатсыгацыбыз бар. Анда емеш, еләк сүпләйбез. Менә урманнардан да әйбер җыялар. Урманнан да ябыз, менә Черникага яйынган идек. Матур авыл безнең халык ыспайы. Йома гөнне бөтен нимә мамайлар, бабайлар мәчеткә йөриләр, без дә йөрибез. Менә иптәшем үзе тоже угыйды, тоже йөрийде. Билгеле, нәрсә борчый дигән сорауны да бирергә булдык. Безнең менә авылыбызда бер безнең генә түгел, менә яшьләргә проблема клубыбыз юк. Менә генә клуб бикләп куйдылар аны. Инде 4 ел булат бикләп куйдылар. Чота нимә, хәзер инде хлопотай итеп агап сацкалы. Яшьләргә без уйлайбыз, яшьләрне аларга итти никуда. Инде авыл тарихына килсәк, Авылның тарихын итләй башласак, ул Күчем бабай вакытыбыздан килә. Ермак белән сугышканнар, менә теге уякырта авас дип әйтәбез. Анда ханский городок булган. Таштан кылынган ханский городок. Ермак белән сугышканда весь нимә астына сәбе симереп бетергәннәр, көйтүреп бетергәннәр. Менә күпме хуҗалык бар авылда, күпме халык яши?
Авылда 300 ашу кеше яшейді қазір. Әуел 400 ашу буладык инде. Ну, эш юк, калгыс қазір бүткөн. Нәрсә белән яши халык? Халык яшей, основном пенсионерлар яшейді, үз пенсия алып. Яшьләр җимеш ялар, балык тоталар. Бу урамның исеме нинди? Улица Хакимова дип әйтелә. Хакимов кем булган? Ул первый председатель колхоза булган. Без Латып Хакимов урамында муллалар йортының берсе. Менә ул бүген дә ныклы. Әлеге йорт 1948 елны яңартылган. Бүген ул авылның мирасы булып саклана. Яши әле татар авыллары, яши. Шушы бай җирләрнең хуҗалары булып, горур булып яшиләр алар. Ләйсәнә Сыдырдинова, татарлар Тубыл Тура авылы, Төмән өлкәсе.